Мөселманнар бер ел дәвамында зарыгып көтеп алган изге Рамазан ае тәмамланырга да күп калмады. Бөтен серлелеге, ниндидер бер рәхәтлеге, күңелләргә шифа һәм тынычлык, эшләгән изге гамәлләребездән алган канәгатьлек хисе белән узып бара ул. Фитра ураза тәмамлану уңаеннан бирелә торган фитр сәдакасы, Мөхәммәд пәйгамбәр хәдисләре буенча ураза тотучының уразасы кимчелекләрдән пакланып, Аллаһ каршында тулысынча кабул ителүен өмет итеп бирелә торган садака ул. Быелны Диния нәзарәте тарафыннан билгеләнде фитра һәм фидияның күләме. Фитраның күләме инде димәк арпа белән исәпләгәндә 100 сумнан дип саналды һәм инде димәк йөзем белән исәпләгәндә ул 600 сумга кадәр җитә аның күләме. Ягъни инде кыска гына әйткәндә кереме аз булган гаиләләр 100 сумнан кеше башыннан чыгара ала фитраны, инде хәле булган кеше җиткән кешеләр 600 сумнан дип исәпләнә. Фитра садакасын Рамазанның беренче көненнән башлап Гаит намазына кадәр бирергә мөмкин. Фитраны инде күпчелек мохтаҗларга, ятимнәргә бирәләр. Фитраны туры туган булып тоташкан якыннарга, әти-әнигә, балаңа, оныкларыңа бирү рөхсәт ителми, чөнки без аларга болай да ярдәм итәргә тиеш. Мөселман кешесе буларак инде фитра садакасы бирелә мохтаҗларга, мәсәлән, абыеңа, энеңә, сеңелеңә һәм инде башка туганнарга, туганнардан башлап садака ярдәм күрсәтергә кушыла динебездә. Һәм инде безнең шулай ук мәчетебездә аерым ящик куела фитра садакасын җыяр өчен без инде аны Рамазан гаете көнне мохтаҗларга итеп тапшырабыз, урнаштырабыз. Рамазан аенда ураза тота алмаган кешеләр уразаларын башка айларда тота ала. Уразаны бөтенләй тота алмаганнар исә фидия садакасы түләргә тиеш була. Фидия ураза тотмаган көннәр өчен бирелә торган садака. Фидия акчалата түләнергә мөмкин. Кемнәр инде ураза тота алмый, ләкин җитди сәбәпләр аркасында ураза тота алмаган кешеләргә фидия күләме дә билгеләнде. Ул инде 200 сумнан. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.